Hayırlı gün esenmesiz. Яңгысыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Бу атнада Дәүләт Советы тормышы, депутатлар эшчәнлеге һәм бәйрәм атнасының күркәм вакыйгалары турында алдагы минутларда сөйләрбез. Бу атнада Татарстанга эш сәфәре белән Казакстан парламенты мәҗлесе рәисе Ерлан Кашанов килде. Казан аэропортында делегацияне Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин каршы алды. Аның әйтүенчә, Казакстан безнең республика өчен аеруча үзенчәлекле партнер. Ике арада хезмәттәшлек ныгый. Узган елның 9 айында товар әйләнеше 37%-ка артып, 642 миллион долларны тәшкил иткән. Казан Россия белән Казакстан депутатларының очрашу урынына әйләнә. Әле 2 атна элек кенә башкалада дәүләт башлыклары Владимир Путин белән Жомарт Касым Такаев очраштылар. Казакстан делегациясенең республикага визиты турында алга таба. Казакстан делегациясе самолеты Казан аэропортына дүшәмбе кояш баеганда төшеп утырды. Казакстан парламенты мәҗлесе рәисе Ерлан Кашановны Фәрит Мөхәммәтшин, сәнәгать министры Олег Коробченко һәм Дәүләт Советы депутатлары каршылый. Аэропорттан делегация хөкүмәт йортына юл алды. Монда Ерлан Кашанов Татарстан рәисе белән очрашты. Рөстәм Миңнеханов аны сәламләп, хезмәттәшлекнең барлык тармакларга да кагылуының әһәмиятен искәртте. Узган елның 9 аенда ике арада товар әйләнеше арткан. Ерлан Кашанов Татарстанның стратегик партнер булуын әйтте. Казакстан президентына киләчәк уеннарының ошаганын җиткерде. В эту игру играет во всем мире, и про нее Илон Маск говорил. Правда, она разработана не татарстанской компанией, но это российские разработчики. Икенче көнне Казакстан депутатлары Татарстанның мәгълүмати технологиялар өлкәсендәге тәҗрибәсен өйрәнде. Сишәмбе алар Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белән Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркны карады. Биредә аларга стартап һәм башка проектлар турында сөйләделәр. Шуннан соң парламентарийлар программалаштыру буенча белем бирү учреждениесе белән таныша. Биредә 18 яше тулганнар сайлап алу этабыннан соң бушлай укып IT-паркта һөнәр үзләштерә. Химград Технополисында кунаклар җитештерү комплексларын карап, резидентлар белән аралашты. Аларга сәнәгать өлкәсендә инновацияләр куллану тәҗрибәсен тәкъдим итәләр. Сейчас у нас на территории более 500 тысяч квадратных метров были приведены в нормативное состояние все инженерные сети, перестроили, дороги перестроили. Сөйләшүне парламентның рәсми очрашулар залында дәвам иттеләр. Соңгы дистә ел эчендә Казакстан Татарстанның ышанычлы хезмәттәше булып тора. Шуңа парламент делегациясе килүгә аеруча зур игътибар бирәбез, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Казакстанның төрле өлкә мәслихәтләре белән парламентара элемтәләр бар. Шул ук вакытта гуманитар өлкәдә багланышларны арттыру мөһим диелде. Татарстанда бүген 2000-нән артык казак яши. Казакстанда татарлар саны 200 меңгә җитә. Мәҗлес рәисе Татарстанны күп яктан үрнәк төбәк дип атады. Аеруча IT-тармак, бизнес өчен шартлар булдыру, инвестицияләр өчен мөхитне билгеләп үтте. Я еще раз убедился, как крепки наши связи, как мы тесно переплетены в сегодняшних условиях. Передайте нашим татарам куб салям. Я лично сам приехал 2 дня с вами. Мин 2 көн дәвам иткән сәфәр вакытында үзем өчен бик күп нәрсә белдем. Тәҗрибәле белгечләр белән аралаштым. Мондый парламентара элемтәләр киләчәккә багланышларны ныгыту өчен ныклы нигез булып тора. Татарстан белән Казакстан төбәкләре арасында хезмәттәшлек елдан-ел ныгый. Парламентара хезмәттәшлекне җәелдерү мөһим, диде Ерлан Кашанов. Әлеге сәфәр моңа юл ачар дип өмет белдерде. Россия президенты сайлауына бер атна вакыт калып бара. Социологлар, сәясәт белгечләре төрле сораштырулар уздырып, халыкның кандидатларга ышаныч рейтингын төзи. Россия президентына кандидатларның ышанычлы затлары дебатларда катнашып, сайлау алды лозунгларын яңгырата. Сайлау бюллетеннәре әзер, алар районнарга озатылды инде. Сайлау участокларын тавыш бирүгә көйләү буенча эш бара. Быелның төп сәяси вакыйгасына әзерлек алдагы репортажда. Сайлау участокларының 10 меңгә якын хезмәткәре 1,5 миллион өйгә барган. Тавыш бирүгә кагылышлы сорауларга җавап биргәннәр, мәгълүмат җиткерәләр. Информ УИК проекты беренче тапкыр үткәрелде. Татарстанлыларның 80% ишек ачкан, калганнарга мәгълүмат буклетларын калдырып киткәннәр. Татарстанда 50 меңгә якын кеше мобиль сайлаучы технологиясеннән файдаланырга булган. Алар тавышны үзләренә кайда уңайлы шунда бирәбез дип гариза яза. Бу очракта теркәлү адресы мөһим түгел. Бары тик дәүләт хезмәте порталы аша яки күп функцияле үзәккә барып гариза калдырасы. Аны сайлау участокларында да кабул итә башлаганнар. Тапшыруның соңгы көне 11 март. Сервис «Мобильный избиратель» предназначен для людей, которые... Мобиль сайлаучы хезмәтеннән тавыш бирү көннәрендә ялга китүчеләр файдалана. Командировкага баручылар өчен дә бик уңайлы. Киресенчә, сайлау вакытында безнең шәһәргә килүчеләр дә гариза тапшырган.
удобный сервис для выбора того участка, где избиратель будет находиться в день голосования. Идел пресс нәшриятында әзерләнгән бюллетеннарны үзәк сайлау комиссиясенә тапшырдылар. 2 миллион 900 меңнән артык данада бастырганнар. Һәр бланкка махсус саклык тамгасы куелган. Аларның күчерелмәсен ясау мөмкин түгел. Татарстанда бастырылган бюллетеннар башка төбәкләрнекеннән аерыла. 2 дәүләт телендә язылганнар. Аларны үзәк сайлау комиссиясе рәисе кабул итеп ала. Это мы на Каире подписываем, да? Бюллетеннарны 5 тәүлек эчендә бастыралар. Моның өчен 120 тонна кәгазь һәм 200 килограмм буяу кулланалар. Безнең бөтен степень соклау стадияларын узган. Аларда күргәнегезчә Тангернесетта алгы яктан Каип бюллетеннарында ул безнең Тангернесетта арткы яктан алгы яктан кара краска белән печатләнә. Бюллетеннар печатләнгәннән соң алар узалар сортировка цехын, кисү цехын һәм төрү цехын, упаковка цехы дип әйтәбез. Алар төрлеләр җибәрергә әзер. Далее бюллетень поступает в территориальную избирательную комиссию. Бюллетеннар территория сайлау комиссияларына җибәрелә. Анда участок сайлау комиссиясе вәкилләре кул куеп алгач, тагын бер саклык чарасы кулланыла. Зәңгәр төстәге мөхөр сугыла һәм голографик марка ябыштыралар. Бюллетеннар 14 мартка кадәр барлык районнарга җибәреләчәк. Сайлау комиссияләрендә 13 мартка кадәр сак астында булачак. Видеонаблюдение астында булачак, һәм инде аны саклаучы урыннар специальный участковый избирательный комиссияларда һәм территориальный избирательный комиссияда специальный урыннар куелган. 14 участокларга таралачак территориальный избирательный комиссиялар. Хаталы бюллетеннәр дә бар. Кайсысының буявы читкә чыккан, кайберләре дөрес бастырылмаган. Андыйларны үзәк сайлау комиссиясе әгъзалары каршында махсус җайланмада юк иделәр. Политолог, социологлар Россия президенты сайлауы турында җәмәгатьчелек фикерен даими белешеп тора. Матбугат конференциясендә бөтен Россия халык фикерен өйрәнү үзәгенең сораштыру нәтиҗәләрен игълан иттеләр. ЦИОМ 8 февральдән алып 15-нә кадәр Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүчеләргә шалтыратып телефон аша сораштыру үткәргән. 18 яше тулган 1600 кешедән, әгәр президент сайлауы киләсе якшәмбе булса, кайсы кандидат өчен тавыш бирер идегез дип белешкәннәр. 79% кеше Владимир Путин өчен дип җавап биргән. 4% респондент Новые люди партиясеннән Владислав Даванков һәм КПРФтан Николай Харитонов яклы. ЛДПРдан Леонид Слуцкийга сораштыруда катнашучыларның 2% тавыш бирергә әзерлеген әйтә. ФОМ Татарстандагы җәмәгатьчелек фикере фонды да охшаш саннар китерә. Алар 30 январьдан алып 13 февральгә кадәр Татарстанның барлык районнарында 1500 кешене сораштырган. Һәрберсеннән бүген сайлауда теркәлгән кандидатларның кайсы өчен сез тавыш бирер идегез дип сораганнар. Владимир Путин кандидатурасын 80%, Николай Харитоновны 5%, Леонид Слуцкийны 3, Владислав Даванковны 2 кеше яклаган. Порядка 85%. Социологик сораштыру нәтиҗәләре буенча Татарстанда яшәүчеләрнең 85% 15-ннән алып 17 мартка кадәр сайлауга барачакбыз дип белдерә. Готовы пойти на избирательные участки 15-18 марта. В Татарстане всегда традиционно с 92 года. Татарстанда 92 еллардан алып традиция буенча халыкның Россия президенты сайлауында катнашу дәрәҗәсе югары. Бу тормыш сыйфатының яхшырак булуы, мәгълүмат чыганакларының үсеш алуына бәйле. Это связано и с качеством жизни, и с развитием информационных каналов информирования. Россия президентына кандидатлар төбәкләрдә сайлаучылар белән очрашуларын дәвам итә. ЛДПРдан Леонид Слуцкий Луганск халык республикасында булган. Ул Донбассның технология университеты студентлары һәм мөгаллимнәре белән очраша. Анда торгызылучы мәктәпне карый. КПРФтан кандидат Николай Харитонов Мәскәү өлкәсендә эшлекле сәфәре барышында Щелково хлеб заводына килгән. Монда яңа технологик линияләр автоматлаштырылган цех ачылган. Владислав Даванков Волгоградка барган. Монда ул төзекләндерелгән онкология үзәген карый. Табиблар Новые люди партиясе кандидатына заманча җиһазларны күрсәтә. Пациентларның сәламәтлеген табиблар гына түгел, ясалма интеллектта күзәтеп тора диләр. Президентлыкка кандидатларның ышанычлы вәкилләре катнашында дебатлар дәвам итә. Бу атнада илдә спортны үстерү һәм сәламәт яшәү рәвеше алып бару турында сөйләштеләр. Студиядә Владимир Путин, Леонид Слуцкий һәм Владислав Даванковның ышанычлы вәкилләре чыгыш ясады. Владимир Олекна, Даниил Винаков һәм Александр Быков кандидатларның бу мәсьәләгә карашын җиткерә, алып баручының сорауларына җавап бирә. Популяризация здорового образа жизни. Сәламәт яшәү рәвешен алып бару һәм спорт белән шөгыльләнүне популяр итү ул яшьләр, балалар белән көндәлек эш. Работа с нашими детьми, с нашей молодежью. Дебат — это прекрасный формат для того. Дебатлар үз программаңны партия мөһим дип санаган фикерләрне халыкка җиткерү өчен бик яхшы мәйдан. Может быть, время. Монда вакыт күп бирелмәй, шулай да бу безнең өчен кызыклы, уңайлы эш алымы. И азартно, в первую очередь.
как для спортсменов в том числе. Сайлау агитациясы 15 мартка кадәр барачак. Быел сайлауга бер көн кала үтә торган тынлык көне булмый. Россиядә президент сайлауы 3 көн 15, 16, 17 мартта булачак. Бу атнада Татарстанның Ішкі эшләр министрлыгының яңа җитәкчесен тәкъдим иттеләр. Ул полиция генерал-майоры милләттәшебез Дамир Садретдинов. Министрлык белән моңа кадәр 12 ел дәвамында Артем Хохорин идарә иткән иде. Ул ел ахырында китүе турында әйтте. 51 яшьлек Дамир Садретдинов тумышы белән Әстерхан өлкәсеннән. Ішкі эшләр органнарында 30 елдан артык эшли. Моңарчы 3 төбәктә төрле вазифаларда хезмәт куйган. Татарстанда аның алдында нинди бурычлар тора? Рания Абдрахманова дәвам итәр. Татарстанның Ішкі эшләр министрлыгы 2 ай җитәкчесез эшләде. Министр вазифасын башкаручы гына бар иде. Бүгеннән зур ведомство белән Дамир Садретдинов идарә итәчәк. Ул Казанга килде инде. Бүген аны Мәскәүдән онлайн элемтәше Россия Ішкі эшләр министры Владимир Колокольцев тәкъдим итте. Президентом Российской Федерации подписан указ, в соответствии с которым Россия президенты имзалаган указ буенча генералов Владимир Николай улы Хакасия, Садретдинов Дамир Рөстәм улы Татарстан буенча эчке эшләр министрлары итеп билгеләнде. Бу тармакта алар 30 ел эшли. Икесе дә район бүлегеннән җитәкче вазифасына күтәрелгән. Үз эшенең усталары элек эшләгән эшләрендә зур уңышка ирештеләр. Тәҗрибә һәм белемнәрен яңа җаваплы вазифаларда да дөрес итеп файдаланырлар дип ышанам. Дамир Садретдинов Ішкі эшләр министрлыгы идарәсе академиясын тәмамлаган. Хезмәтенең башыннан ук икътисади җинаятьләр юнәлешендә эшләгән. Әстерханда да шул ук юнәлештә көч куя. Шуннан Хакасиягә полиция җитәкчесе урынбасары итеп җибәрелә. 2020 елдан Ханты-Манси автономияле округы Югра Ішкі эшләр министрлыгын җитәкли. Бүген ул үзе эшләгән төбәкне Татарстан белән чагыштырды. Стратегически важный регион. Стратегик яктан әһәмиятле төбәктә эшләдем. Илнең 70% нефте шунда табыла. Анда бик күп нефть оешмалары эшли. Шуңа онда да куелган бурычларны уңышлы гына башкардык. Бүген тәкъдим итү җыелышында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул Татарстандагы вазгыять тотрыклы дип атады. Барысы да Ішкі эшләр министрлыгы органнарында эшләүчеләрнең хезмәте нәтиҗәсе ди. Татарстан хукук сакчыларының торак шартларын, бүлекләрнең матди техник базасын яхшыртып тора. Соңгы елларда участок полициясе хезмәткәрләре өчен 179 административ торак комплексы төзелгән. Имин шәһәр системасы буенча 100 000 камера урнаштырылган. Уверен, Дамир Ростамович в должности министра внутренних дел по Республике Татарстан сохранит качество работы министерства на высоком уровне, придаст новый импульс к ее деятельности, ну и, конечно же, обеспечит слаженную работу коллектива. Спасибо большое, Рустам Нургалиевич, за хорошие теплые слова. Хукук сакчыларына карата әйтелгән җылы сүзләрегез өчен рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич. Татарстан бик тиз үсештә булган төбәк. Монда спорт чараларда, мәдәни чараларда күп узам. Аларның күбесе халыкара дәрәҗәдә булуы да игътибарга лаек. Димәк, иҗтимагый тәртипне саклау буенча бездә зур җаваплылык ята. Дамир Садретдиновка кадәр Ішкі эшләр министрлыгын 12 ел дәвамында Артем Хохорин, аңарчы Әсхәт Сәфәровлар җитәкләгән иде. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, Татарстан полициясе илдәге иң яхшылардан. Мы высоко ценим большой объем и работу, которая была проделана коллективом под руководством Артема Валерьевича Хохорина. Значит, за эти годы выстроен четкий механизм функционирования, который позволяет эффективно решать стоящие задачи. Пользуясь моментом, еще раз хочу поблагодарить вас за ваш нелегкий труд и твердо убежден, Министерство внутренних дел впредь будет успешно справляться со всеми поставленными задачами, ну и будет держать лидерские позиции в стране. Владимир Колокольцев хәзерилдә айруча әһәмиятле чор булуын искәртте. Президент сайлауы тыныч шартларда узырга тиеш. Өстенлекле бурыч киберһөҗүмнәргә каршы туру. Следует наращивать усилия. IT-технологиялар аша кылынган хукук бозуларга каршы көрәшне көчәйтергә кирәк. Җинаятләр арасында аларның өлеше зур булуын исәпкә алып, бу бик мөһим. Эшнең катлаулы булуы аңлашыла. Хукук бозуларының күбесе чит илләрдә турып башкарылганын беләбез. Ішкі эшләр министрлыгының яңа башлыгы коллектив куйган бурычларны үтәячәк дип ышандыра. Я вот со своей стороны хотел бы заверить вас, что Сезнең барлык төр чаралар уздыру тәҗрибәсе инде зур, эш тәртибе көйләнгән, үз ягымнан бу эш дәвам итәчәк һәм тагын да яхшырачак дип әйтә алам. Будет только приумножаться на благо республики, на благо граждан. Быел полиция каршында торган өстенлекле бурыч Халыкара Казан форум, БРИКС илләре саммиты һәм уеннары, шулай ук дөнья дәрәҗәсендәге башка вакыйгаларның иминлеген тәэмин итү.
Бу атнаның икенче ортасы 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан бәйрәм тантаналарына бай булды. Казанда ел хатын-кызы, хатын-кыз күзлегеннән ел ир-аты конкурсына нәтиҗә ясадылар. 14 җиңүче 10 номинациядә бүләкләнде. Сәхнәгә Россия геройларының әниләре, укытучылар, галимнәр, эшмәкәрләр чыкты. Үрнәк хатын-кыз номинациясендә Татарстанның ат казанган укытучысы Людмила Курамшина җиңде. Галим хатын-кыз номинациясендә химия продуктлары фәнни тикшерү дәүләт институтында әйдәп баручы фәнни хезмәткәр Татьяна Енейкина лаеклы дип танылды. Ул 257 фәнни хезмәт авторы. Бу өлкәдә 52 ел эшли. Хатын-кыз ана дип исемләнгән номинациядә Линария Гыйлемханованы бүләкләделәр. Аның улы Дамир Гыйлемханов 2022 елда махсус хәрби операция зонасында батырларча һәлак була. Шулай ук бу номинациядә Лилия Сафиуллина җиңүче. Ул 5 егет үстергән. Айнур исемле улы СВОда хезмәт итә. 2 хатын-кызның да уллары Россия герое исеменә лаек. На сцене матери, которые воспитали настоящих героев. Слава таким матерям и слава героям России. Халыкара хатын-кызлар көне алдыннан Казанда Татарстанның иң алдынгы гүзәл затларын хөрмәтләделәр. Ел хатын-кызы дип аталучы конкурс республикада 30 елга якын уздырыла. Анда төрле өлкәләрдә казанышларга ирешкән хатын-кызларны бүләклиләр. Син кем дип сорамагыз. Мин кыр карабы ерләүче. Рәмзия Хабибуллина үз һөнәренең матурлыгын башкарган хезмәтнең кирәклеген тасвирлау өчен шигырь иҗат иткән. Орча районы Мәмсә авылыннан комбайнчы ул. Бункирашлыкка тула. Менә артта каланда тизем булып салам ниләр. Менә шулар бик рәхәт. Сәхнәдә яңгыраган бөтен чыгышлар әйтелгән матур сүзләр гүзәл затлар хөрмәтенә республика дәрәҗәсендә үткәрелүче ел хатын-кызы конкурсына йомгакны Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында ясадылар. Республика җитәкчелеге исеменнән тәбрикләү сүзләрен Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов җиткерде. Хатын-кыздан башка дөнья булыр иде микән? Булса да, гомумән, ул нинди булыр иде? Әгәр инде була калса да, ул әлбәттә ниндидер кояшсыз суры бер көн булыр иде. Һәм мин шуңа күрә менә үзегезгә без бүген һәм һәр даим әйтергә тырышабыз, җанымның яртысы дип. Бу ел Россиядә билгеләп үтелүче гаилә елы уңайыннан конкурста гаилә кыйммәтләренә күп балалы аналарга зур игътибар бирелгән. Татьяна Фарваева Баулудан, ул 9 бала анасы, үзе тернәкләндерү үзәгендә эшли. Это большая семья. Безнең гаилә бик зур һәм тату, балалар бер-берсенә ярдәм итәләр. Минем өйләнешкәндә безнең ким дигәндә 5 бала булыр дип әйткән иде. 9-га җитте. Мин аларны бик яратам. Тирән хөрмәткә лаеклы хатын-кызларның берсе Азнакайдан Таһира Әсәнова, аңа 100 яшь, ярты гасырга якын мөгаллим булып эшләгән. Барсына да рәхмәт, чөнки тормышыбыз шул хәтләйбәт, нәрсә арык дисәк, шул бар кибетләрдә. Әниләр безне балачактан мәрхәмәтле, итәгатьле итеп тәрбияләде ди Татарстан Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов. Ул хатын-кызларны котларга үзе дә әнисе Сәвия ханым белән килгән. У мужчины одно предназначение в жизни. Бу тормышта ир-атларның бурычы бер, ул да булса янәшәңдәге хатын-кызны бәхетле итү. Сезнең яныгызда һәр чак сезне бәхетле итәрлек кешеләр булсын. Бүләкләнүчеләр арасында эшмәкәрләр, галимнәр, ветераннар бар. Уңышның сире тырышлык диләр. Бик үземне бәхетле итеп сизәм. Минем әни кичкенәдән эш сөйгәнне, ил сөяр дигәнде, эшләү балам, эшләсәң онытмаслар дигәнде. Менә мин аның бүген результатларын күрәм, эшләгән кешене күрә беләләр, кытлый беләләр. Конкурста ир-егетләрен дә хөрмәтләделәр. Алар СВО зонасындагыларга ярдәм итә, мохтаҗларга булыша. Ярышчылыдан Рөстәм Гатин 1 ел ярым дәвамында Татарстан шефлыкка алган Лисичанскта урам ашханәсе оештырып җирле халыкны сыйлый. Хәрби операция башлангач, мин урында утыра алмадым. Тыныч кына шуңа алдым да әйттем, мин анда булырга тиеш, дусларымны җыйдым да киттем. Быел конкурста 300 дән артык кеше катнашкан. Алар һәммәсе дә тырышлык, сабырлык һәм фидакарлык үрнәге булып тора. Бу атнада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да бүләкләр тапшырды. Хезмәт ветераны Дания Дәүләтшина дуслык орденына лаек булды. Ул 1970-80 елларда Тасыр Югары Советының президиум секретаре булып торган. Дәүләт бүләге аңа күп еллык нәтиҗәле эшчәнлеге өчен бирелә. 3 мартта Дания ханым 90 яшен тутырган. Дәүләт Советы рәисе парламентаризм үсешенә керткән өлеше өчен рәхмәт белдерде. Дания Дәүләтшина Алексеевский районында 14 ел эшләгән. Шул вакытта ук юл салынган, торак йортлар һәм социаль объектлар төзелгән. Дания Дәүләтшина 4 тапкыр депутат булып сайлана.
Оқытушы буларак хезмәт юлы, җитәкчелек постларындагы эшчәнлеге кайда гына эшләмәгән, ничә районда оқытушы булып башлаган, комсомолдан, аннары совет эшенә күчеп, аннары безнең югары советта туган көнегез белән, 8 март киләчәк белән. Я как слежу за тобой. Серьезно? И ты еще такой молодой. Шулай. Хатын кызның бүтін матурлыгы, бүтін күрке ана булуда. Шагыйрь Хали Такташ сүзләре республикадагы барлык әниләргә котлау сүзләре булып яңгырый. Республикадагы күп балалы үрнәк гаиләләр белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген сүзебез Алабугадан Хадиуллиннар турында. Айгөл белән Рашат Хадиуллиннар икесе дә укучыларга белем бирә. Үзләре 4 бала үстерә. Нәсел шәҗәрәсен һәм милли йолаларны өйрәнәләр. Тиздән илдә узачак зур сәяси вакыйга сайлауда да гаилә белән катнашачаклар. Нинди генә эшкә алынсалар да аны лаеклы башкарып чыгарга тырышалар. Актив гаилә турында киләсе репортаж. Безнең гаиләгә инде быел Алабирса декабрьдә 20 кеше була. Ирле хатынлы Рашат һәм Айгөл Хадиуллиннар Алабуганың 1-нче гимназиясендә укытучы булып эшли. Балаларга математика һәм география фәннәрен өйрәтәләр. Укучылары олимпиада һәм конкурсларда призлы урыннар яулый. Рашат Хадиуллин үзе дә ел укытучысы бәйгесенең төбәк турында җиңүче. Алабугада 1-нче урын алдым инде. Зонадан да шулай үттем. Һәм республикада финалга үтеп, 1-нче 15-леккә кердем. Монда номинация буенча җиңүче булдым. Менә бу минем укытучы өлкәсендә иң зур казаныш дип әйтергә була. Хадиуллинар 4 бала тәрбияли, быел кечкенә кызлары 1-нче сыйныфка бара. 2 балалары инде студент, өлкән улларының үз гаиләсе бар. Без һәр вакыт тату һәм бердәм ди гаилә башлыгы. Туган авылларындагы бер генә мәдәни вакыйгадан да, җәмәгать эшләреннән дә читтә калмыйлар. Мәдәният йортларындагы Сөембикә вокал ансамбль солистлары да алар. 17-нче Нечкәбил республика конкурсында да җиңүчеләр. Гаилә башлыгы милли көрәш, гер күтәрү, өстәл теннисы һәм волейбол кебек спорт ярышларында актив катнаша. Музыка коралларында оста уйный. Сөембикә ансамбле быел җәй көне Морт авылына барып, Шишмә янында Җидегән Шишмә дигән клип төшердек. Аны да Рашат ясады инде, монтировать итте. Шуны хәзер менә кешегә чыгара башладык, шараларда инде. Ну, үзебезгә шуңа җитешәбездер дип уйлыйм инде. Хадиуллиннар бергәләшеп нәсел шәҗәрәсен, милли йолаларны һәм гореф-гадәтләрне өйрәнәләр. 7 буын бабаларыбызны беләбез дип горурланалар. Моның белән бер рәттән Айгөл һәм Рашат Хадиуллинар авылларындагы сайлау участогы комиссиясе әгъзалары да бушка алынганнарына 20 елдан артык. Авыл кешесе бит инде ул шундый җаваплы кеше. Алар бөтенсе диярлек шу йөри алганы сайлау участогына килә инде. Алар инде шуннан да бәйрәм итеп киләләр. Аларны анда шәй белән, куймак белән кашы алганнарын белеп торалар. Обход дигән әйтер бар, яңалык инде бу сайлау алдыннан һәр өйдә йөрибез без мобиль кушымта белән, приложение белән. Һәр өйдә сорау биреп, аларга информация биреп, кайчан буласын, ничек үтәсен, кирәк булса заявление язып, бүтән җиргә күчәсен, менә шуларны без аңлатып, халыкка без охотны бетердек бу ялларда. Хадиуллинар үзләре дә сайлауларда иң беренчеләрдән булып катнашырга тырыша, балалары да әлеге мөһим вакыйгадан читтә калмый. Бу атнада төрле хезмәт коллективларында, гаиләләрдә әниләр, әбиләр, кәләшләр, хатыннар, кызларга котлау сүзләре яңгырады. Сәламәтлек, озын гомер, уңышлар, мәхәббәт теләделәр. Тапшыруыбыз ахырында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшиннан тәбрикләү сүзләре. Без сезне яратабыз. Сезнең белән эшләве, яшәве бик күңелле һәм безгә үзебезнең тормышыбызда кирәк тә, алар безнең дәрт бирүчеләр дә, алар белән матур иттереп, менә шулай иттереп яшәргә насыйп булсын. Сәламәтлек, безне түземлек һәм киләчәктә уңышлар бәйрәм белән. Без дә бу теләкләргә кушылабыз, саулык һәм яхшы кәеф телибез. Мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.